Бисландагы вакыйгаларны искә алу һәм террорчылыкны булдырмау максатыннан 3 сентябрь көнне бөтен ил буйлап тормыш тамчысы акциясе үтте. Мөслимдә аны Мизгел яшьләр үзәге, яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге оештырды. Анда район мәгариф хезмәткәрләре һәм мәктәп укучылары катнашты. Акциядә катнашыр өчен Татмедиа басмаларына кимендә 6 айга язылырга кирәк иде. Биектау районында яшәүче ханым да бу акциядә көчен сынарга һәм Биектау районында яшәүче ханым да бу акциядә көчен сынарга. Шурада террорчылыкның зыяны турында кат-кат әйтелде. Мондый куркыныч нәрсәләр безнең тормышта кабатланырга тиеш түгел. Оннан сокланырга һәм аны булдырмаска кирәк. Шу көннәрне без исә тотарга тиеш һәм шушы әйберләр башка булмасын өчен исә тотарга тиеш һәм кешеләр эчендә шул начар фикерләр булмасын өчен берсе дә бер-беребезне хөрмәт итер өчен һәм исә тотар өчен. Чөнки бу бик куркыныч әйберләр булган көне. Уку елы җиттеме шушы котышкы җинаятны искә алабыз. Хәер, бу хакта онытканыбыз да юк. 2004 елда террорчылар кулына эләккән кешеләрне азат итү махсус операциясе вакытында барысы 314 кеше, шул исәптән 186 бала үлә, 783 кеше тән җәрәхәтләре ала. Террорчылык бүгенге көндә менә илебездә, башка дөньябызда бик нык чәчәк атып килә дип әйтергә кирәк. Чыннан да бу терроризмны бетерү өстендә инде күпме генә тырышсак та, ул барбер аны менә без барыбыз да аны бетерү өстендә эшләргә кирәк. Тормыш тамчысы акциясында катнашучылар үсеп утырган чәчәкләргә учлап су сипте. Бу очраклы рәвештә түгел. Беренчедән 3 көн буе сусыз тилмергән Бисландагы террорчылык корбаннарын искә алу булса, икенчедән бу тамчылар фаҗига вакытында түгелгән күз яшьләрен дә хәтерләтә. Лейсан Сабирова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.